Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Һәммәбезне дә атнаның иң матур, иң изге көне белән тәбрик итеп, бүген дә сезнең белән эфирда мин, Миңназыйм Сәфәров булырмын. Безнең халык төшкән җирендә таш булып, шунда үз көнен үзе күрергә күнеккән. Шуңа да Россиянең генә түгел, якын һәм ерак чит илләрдәге татарлар яшәгән салалар да, калалар да үзләренең төзеклеге, ныклыгы белән аерылып тора. Бүген студиягә Ырымбур ягында кешеләргә җылылык, матурлык бирүче аерым бер һөнәр ияләрен чакырдык. Альбина Фаил кызы Әбсәләмова 1980 нче елның унберенче мартында Оренбург өлкәсенең Беренче Зубачи авылында дөньяга килә. Гаиләдән килгән гадәт буенча, җиде яшеннән шәл бәйли башлый. Ире Фаил белән бергәләп, Оренбург шәлчеләре кооперативы оештыралар. Алар җитештергән продукция дүрт ел рәттән Россиянең иң яхшы 100 товары бәйгесендә җиңү яулый. Сыйфат алдынгысы конкурсында өч мәртәбә алтын медальгә лаек дип табыла. Бөтенроссия һәм халыкара конкурсларда катнашалар. Альбина өлкәнең Ак калфак хатын-кызлар җәмгыятен җитәкли. Әбсәләмовлар Бөтендөнья татар конгрессының Татар милләтенә күрсәткән хезмәтләре өчен медале белән бүләкләнгән. Өч бала үстерәләр. Хәерле көн, Альбина ханым. Исәнмесез. Хәерле көн, Фаил әфәнде. Исәнсез. Э, ерак араларны якын итеп килү өчен бик зур рәхмәт. Э, чыннан да сезнең һөнәрегез бик сирәк һөнәр. Ләкин монда э, телевизор караучылар әйтергә мөмкин инде Фаил әфәнденең нинди өлеше бар икән дип. Шәл бәйләүче әлбәттә Альбина аңлашыла, әйеме? Хатын-кызга хас. Безнең инде шул производственный кооператив инде 2001 елдан без э, эшлибез шул. Шәлчеләр белән шәлләр бәйлибез. Теге кәҗә мамыгыннан вич продукцияләр, ну, шәлдән дә башкарак нәрсәләр бар инде безнең. Без инде вич без хәзер э, былтыр ике, ну, икенче ел китте инде безнең ферма ачып җибәрдек кәҗәләрен. Хәзер безнең почти 2000 баш кәҗәбез бар үзебезнең. То есть цикл барга килде, димәк? Цикл, иә. Элек вакыт без эшләдек, э, закупать дип йөргән идек бер авылдан, тоже бер хозяйстводан. Хәзерге вакытка без үзебез килдек, что үзебезгә кирәк безнең мамык. Безнең сырьябыз булгач, хәзер үзебезнең э, бар цехыбыз, вещь шунда юабыз, э, тарыйбыз аны, буйыбыз и таратабыз инде Альбинаның апайларына. Шәлчеләргә. Шундый, шундый цикл барлыкка килә, әйеме? Шундый тукталмый торган конвейер барлыкка килә, әйме? Цепочкасы инде. Э, безнең шундый заманда яшибез, сыер асрау да бик э, теге файдага түгел дип әйтәләр. Хәзер авылда сыер асрамый башладылар, кибеттән сатып алуың җайлырак икән дип. Ничек менә халык та шулай уйламыймы соң менә э, кәҗә асраганчы сез мәсәлән башка җирдән генә алып яки анда станокта гына бәйләп шәлне менә шулай тиз генә табыш алып булмыймыни? Юк. Альбина ханым. Юк, беләсезме, Оренбург, менә без бит инде бу безнең гореф-гадәт, бу безнең ата-бабаларыбыздан калган кәсеп. Һәм инде менә без иртә Фаил белән өйләнештек, шушы кәсепкә башыбыз белән кереп киттек, чөнки менә шушы гаилә, гаиләгә мин килеп кергәч, 18 яшемдә Фаил белән, мин инде бәйләүчеләр гаиләсеннән, Фаил шушы заготовитель, шушы иң авыр, э, не, шушы производство иң, иң авыр эшне башлаучы алар, алар гаиләсе. Шуңа күрә менә бүгенгесе көндә шушы производствоны булдырырлык Менә 23 ел дәверендә без шушы направление белән эшлибез инде, әйеме? Бу бик авыр эш. Э, әмма ләкин менә бу кәҗәне нишләп үстерәбез? Оренбург шәле башка мамыктан Булмый ул. Чөнки монда уникаль мамык тора тамырында. Шушы уникаль мамыктан гына шундый җиңел, нәзек мамык шәл булырга мөмкин. Ишетүемчә, э, Оренбург кәҗәләрен Төмәндә дә үстерергә тырышып караганнар икән. Ана французлар алып китеп үстереп карарга теләгәннәр, кабатлар өчен инде. Ни өчен шулай барып чыкмаган, Хаил әфәнде? Безнең климат, Оренбургский область даланың климаты инде шундый, җил, җил булса, Кышны салкын, э, җәй көне эссе, шул кәҗәгә шул инде климатический условия булгач шундый. Һәм шул җирдәге э, ризыкны ашарга тиеш әле ул, әйме? Ие, ие, шул теге бик теге нык э, җил белән салкынча булса, аның теге мамыгы да әйбәт була. Шул җилдән саклану өчен дип мамык үсә инде, әйме? Җылы мамык үсә инде. Менә сез үзегез әйттегез бит. Кая гына алып китеп, барыбер шундый мамык булмый ул. Франция якларына алып киттеләр, Үзбекистан якларына алып китеп үстереп карадылар, кая гына апармадылар, булмый. Шул Оренбур даласы. Сукыр тавыкка барда бодай дип әйтәләр, әйме? Безнең халыкта. Менә э, Оренбур шәле дип э, сатучылар да җитәрлек бит инде. Безнең Казанда да сездән башка да инде кая менә Оренбур шәле. Менә ничек аерырга аны? Оренбур Оренбурда эшләнгән бу, Оренбур мамыгымы ул? Аның берәр төрле җае бармы? Беләсезме, менә Оренбур шәлен кулыңа тотуга да менә җылылык. Ул менә аның э, весы бөтенләй юк. Ул менә ак болыттай, менә ак болыт урап алган кебек, җылы болыт урап алган кебек сине. Аның весы бөтенләй юк. Һәм инде менә иңенә ябасың, Оренбур шәле ул җиңел, ул нәзек. Ул э, менә йөзектән дә чыга инде, әйеме? Менә шул теге беренче показатель дибез инде. Йөзектән чыгарга тиеш. Йөзектән чыгарга тиеш инде, әйе. Менә шушы бу мамыкта и һәм инде безнең шәл бәйләүчеләрнең дә осталыгы. Әйе, әйе. Шундый зур э, хезмәт таләп итә торган, шундый зур осталык таләп итә торган э, продуктның бәясе дә бардыр инде, чөнки начар әйбер бит инде ул, яхшы әйбер бит инде кыйммәте булырга тиеш, әйеме? Алучылар бармы дип сорамакчы булам. Чөнки бит э, әлеге дә баягы без хәзер теге Вьетнам базарыннан Кытай товарларын э, кулланып өйрәнгән халык менә кулдан эшләнгән шундый э, зифа, нәфис әйберне сатып алыр өчен бит хәйран гына зур акча да чыгарга кирәк. Ансы да бар. Ну, аңлашылып тора, кул эше булгач, бу арзан була алмаячак бу шәлләр. Күпме кешенең хезмәте кергән монда, әйеме? Күпме кешенең хезмәте күргән, күпме кеше күз нурын түгеп, күңел җылысын өстәп моны бәйләгән бит инде, әйеме? Һәм Менә аермасы да шунда, башка шәлләрдән караганда Оренбург шәле ул кыйбатрак. Чөнки монда кул эше тамырында тора инде, әйеме? Менә без шушы шәлгә теге кызыксыну югалмасын өчен һәм безнең Оренбург шәлен дәрәҗәсен үстерүдә күпме көч түгәбез. Үзенчәлек кертәбез, көндә яңартабыз аны. Классик рәвештә дә эшлибез, әмма ләкин заманча яңартып, үзебезнең изюминкаларны кертеп эшләгәнгә күрә, Заманга яраклаштырасыз, әйме? Эшләгәнгә күрә безнең шәлләрне бик сораучы күп, бик күп. Яшьләр дә алалармы? Яшьләр дә алалар. Хәзер теге баштан бит инде мамык шәл дисәң, теге әби шәле күзгә күз алдында тора бит инде. Әй, буранда кия торган соры төстә әби әби шәле күз алдына килә бит инде. Әмма ләкин бүгенге шәл ул бөтенләй башкача. Монда сыйфаты сакланган, монда сакланган теге мастерство дибез инде, шәлчеләрнең мастерство, осталыгы, осталыгы дибез инде, әйеме. Ну, әмма ни, и, ул заманча. Һәрбер кәҗәдән, бер кәҗәдән генә елына бер генә мәртәбә 300-350 грамм гына мамыгы чыга. Бер кәҗәдән. Ул, бер кәҗәдән. Күп, Оренбург шәле күп була алмый. Шуның теге бик күп чыкмый анардан, э, теге арзан булмый ул. Ә сезнең конкурентларыгыз бар? Мин белүемчә, тагын бит әле моның э, фабрика бар. Әйе, анда машина белән бәйлиләр. Шуның аермасы шунда, әйме? Аермасы шунда, аның чималы да башка, и һәм э, машина белән бәйләп. Шуңа күрә безнең э, җирләве сезнең менә җынны әйттегез инде, әйме? Аны коркасы түгел икән әле, тарысы икән, әйме? Кәҗәдән тарысы, анысы бер зур ни эштер инде аның, әйме? Һәм шуннан җирлисе бар бит әле бу җирне, әйме? Чистартканнан соң, эшкәрткәннән соң җирлисе. Җирләве дә машина беләнме, кул беләнме? Без эрлибез дибез инде, әйме? Менә безнең Фаилнең кул астына хәзер улыбыз да кайтты шушы ни баш технолог булып. Безнең эшкәртү цехы бар. Шул цехта без Италиядән үзебезнең мамыкны алып барып, безгә машиналар ясап бирделәр җеп эрләргә. Чөнки нәкъ сезнең мамыкны җирләр өчен, мамыкны, әйе, безнең Оренбург мамыгы ул озын түгел, ул кыска, әмма аны теге җепкә әйләндерергә бик кыен. Без инде ул теге промежуточный продукт дибез аны, пряжада, пряжа килештә сатабыз. Ә үзебезнең менә шәлләрне бәйләргә без бәйләүчеләргә кул эшенә аны орчыкта бәйләр өчен мамык әзерләп бирәбез. Таралган, юылган, эрлисе генә кала да, бәйлисе кала. Менә шул. Ә бәйләүчеләрне каян табасыз? Бүген әйтәмчә, кеше үзенә үзе баш башта бәйләп кияргә иренә хәзер. Чөнки бөтен нәрсәне базардан сатып алырга мөмкин. Менә бу безнең инде теге острый проблема дибез инде без менә әйеме. Бүгенгесе көндә иң яшь бәйләүче безгә 42 яшь. Иң картына 89 яшь. Китеп баралар, әйме? Әйе, менә әйе, быел да менә пандемиягә була инде. 8 бәйләүчебезне югалттык. Быел менә безгә бик кызганыч, шундый куллар югала. Без инде бу мәсьәлә өстендә күп эшлибез һәм менә бүгенгесе көндә үзебезнең хакыбызга, үзебезнең э, чималларны да бирәбез инде, инструментларны да бирәбез. 74 бала укытабыз. Өйрәтәсез бу һөнәргә? Өйрәтәбез бу һөнәргә. Аның арасында инде малайлар да бар инде, кызлар да бар. Э, кемдер инде тырышып-тырышып бәйли. Без инде аларның теге э, стимул булсын дип, аларның э, бәйләгән шәлләрен сатып алабыз, акча түлибез үзләренә. Әз генә булса да инде, 300, 500 булса да, әй, күңелләрен күрер өчен, теге интересларын югалтмас өчен шушы балаларны әзрәк инде теге стимулировать та итәбез. Бүгенге көндә менә шул 74 баланы ну, теге кул һөнәренә өйрәнеп, бәлки безнең предприятиегә эшкә дә килдерләр, кем белә аны. Әй, алдагысын. Менә э, шул итекченең итеге юк дип әйтәләр, әйме? Менә үзегезнең балаларыгыз беләме соң? Бәйли беләме һәм бәйләүгә э, үзегез үзегездән башлый башта. Әй, үзебездән башлыйбыз баштан, әйем. Безнең өч балабыз бар, Аллага шөкер. Э, иң олы балабыз, ул балалар безнең шушы шәл эчендә, дебет эчендә үсте, үскән балалар инде ул. Олы улыбызга 22 яшь, ул инде Санкт-Петербургта легкой промышленность институтын бетереп, безгә баш технолог булып кайтты. Эшебезгә хәзер эшкәртү цехын бар бөтенләй анарга бирдек. Аның кулы астында. Ул теге әтисе белән эшләп йөреп, практик яктан гына өйрәнгән бала, хәзер инде теориясен дә өйрәнеп кайтып, яңа технологияләр кертә башлады. Безнең өчен бу бик сөенеч. Үзе теләп, без анарга берни дә әйтмәдек, үзе теләп шушы теге ни гаиләбезнең эше дип, шуны мин дәвам итүче дип кайтты бит инде. Менә быел үзе өйләнде бала, Казан кызы алдык без киленгә. Киленебез дә шушы эшкә бөтенләй кереп китте хәзер Аллага шөкер. Кая барсын инде? Шул гаиләгә төшкәч, әйме? Икенче улыбыз, беренче улыбызның, олы улыбызның исеме Тимур, икенче улыбыз Динислам. Ул безнең хәзер Санкт-Петербургта икенче курста укып йөри. Ул инде башка төрлерәк малай, ул финансист. Менә ди, мин кайтам предприятиегә. Әй, әй, ул инде финансист. Акчасын салам. Акчасын саларга кайта инде ул, әйем. Кызыбызга 11 яшь, Азалия, ул инде 6 яшьтән шәл бәйли. Менә бүгенгесе көндә бишенче шәлен бетерде. Ике шәлен саттык инде без аны. Без мин аны күз күргәзмәләргә алып барам инде ул шәлләрне. Сатып, акчасын үзенә алып кайтып бирәм инде. Бу да анарга бик зур стимул. Ул инде менә без йөргән күргәзмәләргә без аны алып барабыз яшь бәйләүче дип. Ул анда мастер-класслар да күрсәтә. Шуңа күрә менә өч балабыз да тулысынча шушы безнең гаилә бизнесында, гаилә эшендә, гаилә һөнәрендә башыбыз белән чумган инде. Менә шул. Ни кызганыч, менә гаилә бизнесында да төрле хәлләр була, төрле тәрбия була. Була. Теге җиңел килгән акча балаларны күп очракта ничектер теге тормышка җиңел карарга өйрәтә башлый. Менә андый кешеләрнең балалары, мин тик торган әйтмәм бит, теге итекченең итеге юк, читекченең читеге юк дип. Менә үзеңнең һөнәреңә ияртү авыррак. Менә сез ничек эшләдегез ул ул эшне гаиләдә, тәрбияне дип әйтик инде? Әйтәсең, Иң беренче инде шулай ниләрдән, әтиләрдән кергән нәрсә. Күргән эшләр димәкче буласыз, димә. Оясында ни күрсә, очканында шул булыр дигән сүз. Ул балалар безнең белән, безнең арада, без инде менә гел ял итергә дә без гел бишәү йөрдек. Менә без бөтен җирдә гел бишәү. Ул балалар күреп үсте безнең ничек кыенлык белән тапкан акчаны. Ул безгә акча җиңел килми. Ул менә теге читтән генә карап торганда җиңел кебек тоеладыр инде, әйме? И шу балалар менә шунда теге теге ценить итәләр дип әйт, ничек менә бәяли беләләр шуны, бәяли кадерен беләләр шунда, кадерен беләләр дип менә бүгенгесе көндә без Фаил белән шулай дип әйтә алабыз. Безнең балалар безнең тапкан акчаның кадерен беләләр. Шулай дип ышанасы килә, өметебез бар. Менә күреп торабыз, балалар бик теге серьезно, не, шул карарларда серьезно. Шуңа күрә алар күреп торалар, без теге уйнап йөрмибез, ә бик кыенлык белән акча табабыз. Аннан акча табуны да төрлечә. Бүген әлбәттә кешеләр акчага табынучы кешеләр бар. Акча һәм акчаны үзләрен кыйбласы иткән кешеләр күп безнең, инде заман заман чире дип әйтәбез инде. Ә менә сез шул кысаларын да үтеп, милләткә хезмәт итүнең дә җаен табасыз. Бу эшкә хилафлык китермиме? Менә сез бит эш кешеләре инде. Эш белән шөгыльләнергә тиеш. Үзегезнең конкурентларыгыз бар. Анда теге станокта эшлиләрме, кулдан эшлиләрме? Һәм бу чакта сез ирле-хатынлы хезмәт итәсез. Бу иҗтимагый эшне эшкә кереп китүе бик безнең өчен бик кыенрак булды кереп китүе инде. Бу Казаннан тәкъдим белән чыктылар. Менә мин хәзер бүгенгесе вакытта 16 елдан бирле Ак калфак оешмасы җитәкчесе Оренбургта хатын-кызлар, әй, хатын-кызлар җитәкчесе область буенча инде. Мы инде Фаил керәсең, эшлисең ди. Без инде татар җанлы, татар җанлы кешеләр. Башкача булдыра Икебез алмаган дә, дисез, димме? Әйе, әйе. Шуңа күрә бу инде теге ни үзебезнең эшебезнең халәте дисеңме инде. Бүгенгесе көндә инде ярдәм итәргә дә тырышабыз. Бер берлектә без менә Оренбургтагы татарлар белән, эшмәкәрләр белән бер берлектә. Шуңа күрә без дә шушы теге бу бер зур гаилә дибез инде без. Оренбург татарлары бик көчле бит алар. Шуңа күрә көчле рухлы. Бу бит инде тоже гореф-гадәттән тарих тамырдан килә. Шуңа күрәдер инде. Менә бу эчке халәт. Шуңа күрә теге эшеңдә булгач, вакыт та табасың. Әйе, безгә җиңел түгел, вакыт табу да җиңел түгел. Гаилә. Миңа хатын-кыз буларак, хатын-кыз буларак миңа да кыен. Әмма ләкин менә эшеңдә булгач, вакыт та табыла икән. И беләсең, менә без булмасак, кем эшли аны? Татар телен саклап калырга кирәк бүгенгесе көндә, гореф-гадәтләрен саклап калырга кирәк. Без бит чит регионда, без бит урыс регионында яшибез. Менә шул югалса, бик кыен әйбер инде бу. Мин үзем менә татар теле, татар әдәбияты укып үскән бала, авыл баласы, әйеме? Миңа бүгенгесе көндә аралашу да бик җиңел. И бу теге сеңеп калган инде. Менә ә бүгенгесе көндә безнең балалар шушы телне теге бытовой уровеньда гына белү бик кызганыч. Бәлки менә бу чакта чыннан да телне белү безнең сезнең урында утырган бер кунагыбыз былай дип әйткән, Америкадан килгән кунагыбыз Надир әфәнде. Туган телеңне белү ул иҗатка карата да тирәнрәк төшергә мөмкинлек бирә дип. Чөнки син бит күңелеңнән аны эшлисең, ихластан эшлисең син аны. Өстән-өстән генә менә үзегез әйттегез дә, өстән-өстән генә эшләү ул тел белү өстән-өстән генә эшләүгә дә китерә торгандыр. Күрәсең. Әйе, әйе. Менә монда әле менә поддержка. Менә мин хатын-кызлар белән менә бит инде кайракта теге чараларда уздырасың. Менә барасың, эшлисең, менә шушы үзеңнең хәләл җефетең синең яныңда, синең терәгең булып торганга да минем менә шул эш килеп чыга. Аннан соң без бергә, әйе, менә зур поддержка инде Фаилнең менә шул янында. Менә безнең Оренбург якларында 70-80% татар апайлар бәйлеләр. Шуның өчен менә аккалфаклар алар елына бер мәртәбә шул шәл туен үткәрәләр. Анда шул вич бәйли торган апаларны җыйнап, конкурслар ясыйлар. Бер эштә шикелле инде алар, туплау яки бер эш юнәлешендә туплану инде ул, әйе. Бу чын безнең Оренбург өлкәсендә чын районнардан җыйналып киләләр алар апалар анда и конкурслар үткәрәләр инде. Кем әйбәт матур шәлләр бәйли. Бүгенге көндә 18 районда минем оешмамның филиаллары эшли. Аларны без инде әйе, аларны без җыеп, анда минем һәрбер районда җитәкчем бар инде. Алар үзләрендә, авылларында, районнарында мәш килеп шушы татар телен күтәрәбез дип. Моның инде ни бик зур инде. Теге ни максаты да бик зур һәм шундый теләп менә шушы движение безнең кузгалып китте. Менә инде 6 ел быел. Менә ни шуңа күрә монда инде үземнең бәйләүчеләрем дә, акылфак кызларым да барсы да берлектә, бергә шушы һөнәрне дә бергә үстерәбез, ни гореф-гадәтләрне дә бергә үстерәбез, телне дә бергә күтәрәбез. Менә бу эшегезне хакимият күрәме, хакимият ярдәмен тоясызмы үзегез? Тоябыз. Тоябыз, Аллага шөкер, безнең шушы һөнәрне күтәргәнен дә күрәләр, ярдәмен дә итәләр. Аңлыйлар. Аңлыйлар, әйе, аңлыйлар. Аннан соң менә без инде бик уңдык, безнең автономия җитәкчесе бүгенге көндә Дәүләт Филүс Аткарович, ул бик зур шәхес инде безнең Оренбург өлкәсендә менә шушы татарларны туплап, менә ул анарга любой сорау белән шалтыратасың икән, любой сорауга уже ни ответын да бирә, ярдәм дә итә. Менә ул да безнең өчен бик зур ни теге бәяләнә торган әйбер түгел ул. Менә безнең өчен бик бесценный әйбер инде менә шуңа. Алга таба да шулай булсын. Алга таба да шулай булсын. Сезнең шикелле кешеләр күбрәк булсын иде милләттә, чөнки зарланып утырырга була, ләкин зарланмыйча гына үз эшеңне эшләп барырга була. Зарлана торган моментлар бар. Яшәп эшләргә була, әйме? Нинди дә булса максат куеп, шул максатка ирешергә була. Шуңа күрә алга таба да балаларыгыздан рәхәт күрегез, оныкларыгыздан рәхәтен күрергә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт сезгә тапшыруга килгәнегез өчен. Бәхет җиде кат күкләр артында түгел, ә янәшәдә, кул сузымында гына икәнлегенә инанып яшәүчеләрдән булсак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.